أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الصلاة والسلام على رسول الله محمد وعلى آله وصحبه أجمعين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته Хәерле көннәр, Аллаһ Субхана Тәгалә хәерле тормышлар насыйп итсен. Инде Гыйбадәт Исламия китабыннан шушы җәмәгать өлеше, Коръән өлеше, намаз өлешләрен, җомга өлешләрен укуны дәвам итәбез, җәмәгать өлешен. Сәҗдәи тиләвәт. Сәҗдәи тиләвәт, ягъни Коръән укыганда Коръән аятендә күрсәтелгән җирдәге шушы сәҗдә кылырга тиешле урыннарда сәҗдә кылу дип атала. Ягъни Коръән Кәримнең 14 җирендә сәҗдә аяты бар. Ул да булса, ягъни сәҗдә кылына торган аят бар. Ул Әгъраф сүрәсендә иң беренче Рад, Нәхл, Бәни Исраил, Мәрьям, Хаҗ, Фуркан, Нәмл, Сәҗдә, Сад, Фуссиләт, Нәҗм, Иншикак һәм соңгысы Галәк сүрәсендә Икра дип атый, Икра бисми раббикәлләзи халак дигән сүрә башланып китә торган сүрәдә. Ягъни шушы 14 җирдә сәҗдә кыла торган урын бар. Шафии мәзһәбендә 15 җирдә бу гарәп басмалары Коръәндә, мәсәлән, 15 җирдә, Хаҗ сүрәсендә 2 җирдә күрсәтелгән. Ләкин безнең үзебезнең Казан басмаларында яки төрек басмаларында яки Пакстан, Һиндстан басмаларында Коръәннәрендә карасак, анда бөтен җирдә 14 урында Хәнәфи мәзһәбе буенча. Икенчесе, Хаҗ сүрәсенең соңгы икенче сәҗдәсендә без сәҗдә кылмыйбыз. Сәҗдә урыны түгел нидә, Хәнәфи мәзһәбе буенча. Шушы сәҗдә аятларының берсен укыган кешегә дә, ишеткән кешегә дә сәҗдә тиләвәт кылу ваҗиб булып тора. Әгәр дә ул аны ишетте дә яки укыды да, шуны сәҗдә кылырга онытты исә, ул аны исенә төшкәч, һичшиксез бер сәҗдә кылып куерга тиеш була. Нәрсә син ул тиләвәт дигән сүз, ягъни Коръәнне уку дигән сүз. Тиләвәт кылу. Коръән укыган вакытта. Ни өчен шулай сәҗдә кылырга кушылган? Аллаһу әгъләм, Аллаһ субхана тәгалә үзе белүче. Әмма ул аятларның ахырында, ул аятларның эчтәлеге, мәгънәсе, сез тәкәбберләнәсезмени? Аллаһ Тәгаләгә сәҗдә кылырга яки Аллаһ Тәгаләдән ерак булган кешеләр сәҗдә кылырга тәкәбберләнәләр, җирәнәләр дигән формада, яки инде хакыйкый мөэмин мөселманнар сәҗдә кылучылар алар дигән мәгънәдәге аятлар килә. Ундүртесе дә. Аллаһ Тәгаләнең бөеклеген танып, Аллаһ Тәгаләнең барлыгын танып, һичшиксез сәҗдә кылырга кирәк. Чөнки Иннәһу зикрун ва Куръанун мубин. Иң олы бер зикр дә, хәерле бер кыйраәт тә, хәерле бер укый торган тиләвәт кылана торган нәрсә дә ул Коръәни Кәрим ди Аллаһ Субхана Тәгалә. Ул укыр өчен, укып шуннан файда алыр өчен Аллаһ Тәгаләне зикр кылып, Аллаһ Тәгаләгә сәҗдә, рукук, кыямнар кылар өчен. Сәҗдә тиләвәт түбәндәгечә башкарыла. Әлбәттә, тәһарәтле килеш кыйблага карап. Без инде, әлбәттә, тәһарәтсез Коръәнгә тотынмыйбыз, ләкин Коръәндә укыган вакытта теге яки бу сәбәп белән сәҗдә кылырга урын булмады, мәсәлән. Яки инде вакыт булмады, яки бер ниндидер мөмкинлек булмады исә, аннан соң башка вакытта кылган вакытта да яки Коръәнне укыганда тәһарәтле үзебез, яки Коръәнне укыганнан соң башка вакытта укыганда да тәһарәтле килеш булуы Сорала. Тиешле ул. Кыйблага каршы басып, ният кылдым сәҗдәи тиләвәт кылырга дип без ният кылып куябыз. Сәҗдәи тиләвәт дип ният кылып, тәкбир әйтеп сәҗдәгә китәбез. Ягъни анда өч мәртәбә сәҗдәи тәсбихне әйтәбез, Субхан раббил әгълә, Субхан раббил әгълә, Субхан раббил әгълә дип, аннан соң Аллаһу әкбәр дип кагыйдәгә утырып, соңыннан инде догасын әйтеп куябыз, кулыбызны күтәреп. Сәҗәттү лиррахмани ва аманту биррахмани фагфир ли зунуби я рахману сәмигъна ва атагна гуфранака раббана ва иләйкел масир. Ягъни Аллаһ субхана ва тәгаләгә сәҗдә кылдым, иман китердем, Аллаһ субхана тәгаләнең бер үзенә генә һичбер нинди тиңдәш, шириктәш кушмыйча, әй рәхмәтле Бөек булган Аллаһым, гөнаһларымны ярлыка, әй Раббыбыз, без синең гафуыңны ишеттек, безне гафу итүеңне ишеттек, синең кушкан әмерләреңне ишеттек һәм сиңа итагать кылдык. Без ахырда синең хөкеменә кайтачакбыз, ягъни каршыңа килеп басачакбыз дигән мәгънәдәге. Сәҗдәи тиләвәт өчен намаздагы кебек үк тәһарәтле булу, тәннең, киемнең, намазлыкның пакь, гаурәт җирләренең капланган булуы һәм кыйблага каршы торуы шарт. Шарт булып тора. Сәҗдәи тиләвәтнең махсус бер вакыты юк, иллә мәгәр намаз мәкрух булган вакытларда сәҗдәи тиләвәт тә мәкрух. Ни өчен? Чөнки бу сәҗдәи тиләвәт намаз, сәҗдә гомумән намазның бер өлеше. Намаз уку мәкрух булган вакыттан башка теләсә кайсы вакытта шуны кылып куерга мөмкин. Сәҗдәи тиләвәттә намазга керешкән кебек, ул Коръән эчендәге сәҗдә кылырга тиешле урыннардагы сәҗдә кыла торган урыннар. Намазга керешкәндәге кебек тәкбир белән кулларны колак турысына кадәр күтәрмиләр. Бары тик тәкбирне генә әйтәләр, кулларны күтәрмичә. Анда кыямы да юк, рукугы да юк. Бары тик сәҗдә генә бар. Намаз эчендә сәҗдә аятларын укыган кеше аятны укып бетереп, намазны бозмыйча тәкбир әйтеп сәҗдәгә китә. Мәсәлән, бер шушы нидә намазны укып басып тора, бер сүрәне укый. Әйтик, шул Галак сүрәсе. Галак сүрәсенең соңында сәҗдә урыны бар. Бу сәҗдә урынында сәҗдәне кыла да, Аллаһу әкбәр дип китә, Сәҗдәгә китте дә, тагын Аллаһу әкбәр дип торып баса һәм инде Аллаһу әкбәр дип рукукка китә һәм сәҗдәгә китә. Ягъни башта сәҗдә кылып куя. Аннан соң кире торып басып, кире рукука. Ягъни сәҗдәнең аяте, сәҗдә аяте ишетелде. Шулай ук инде бер тапкыр гына сәҗдә кылды да кире торып басып, аннан соң яки анардан соң укыла торган аят булса, мәсәлән, аятын укып дәвам итә, яки инде шунда тукталган булса, әле әйткәнчә, яңадан рукукка китеп, аннан соң инде сәҗдәгә китә. Әгәр дә сәҗдә аятын, аятын укыгач та рукукка китсә, сәҗдә тиләвәт кылу ваҗиб булмый, өстеннән төшкән була. Рукугы сәҗдә тиләвәт урынына булып кала. Ягъни, онытылып китеп, мәсәлән, рокука китте исә, ул вакытта өстеннән төште. Әгәр имам намаз эчендә сәҗдә тиләвәт кылса, артыннан иярүче мөктәдиләргә дә ияреп сәҗдә кылу ваҗиб. Берәү мәҗлестә ике сәҗдә аятын укыса яки ишетсә, һәр аят өчен берәр сәҗдә тиләвәт кылырга тиеш. Әгәр дә бер мәҗлестә бер сәҗдә аятен ике мәртәбә укыса, яисә ишетсә, бер генә сәҗдә тиләвәт кылына. Мәсәлән, мәдрәсәдә укыган вакытта без кабатлыйбыз, берничә кеше һаман шул бер аятны укытабыз. Мәсәлән, сәҗдә аяте яки сәҗдә сүрәсе туры килә, теге Галак сүрәсе кебек сүрәләр туры килә, сүрә буенча укытабыз да, ахырдан сәҗдә тиләвәт вакыты килеп җитә. Бөтен күпме шәкерт бар, бөтенесе укып бетергәч кенә, аннан соң инде чыгып бер тапкыр сәҗдә кылабыз. Анда 30 кеше утырамы, 20 кеше утырамы, шул ук бер аятны укысалар да, бары бер генә сәҗдә кылына. Әгәр бер сәҗдә аятын ике мәҗлестә укыса яки ишетсә, ике мәртәбә сәҗдә тиләвәт кылына, чөнки ике җирдә укылды. Утырган җирдән торып китү, бер бүлмәдән икенчесенә чыгу, бер сүзең беткәннән соң икенче сүзгә яисә икенче эшкә керешү белән мәҗлес тә үзгәрә. Шуңа күрә. Урын үзгәрә. Кеше ишетелерлек урында сәҗдә аятен кычкырып уку, сәҗдә аятен үзен генә атап уку яки һәм Коръәннән укыганда сәҗдә аятен укымый калдыру мәкрух. Мәсәлән, бер кеше кычкырып укыйдыр и Коръәнне, сәҗдә сәҗдә аяте килеп җитәр вакытта кешеләргә комачауламыйм дип, аны тыныч кына тегеләр ишетмәслек иттереп укыды исә, Яки инде сәҗдә аяте килеп җитте дә, сәҗдә аятен укымыйча калдырды исә, бу мәкрух булып тора бездә. Сабый бала, акылга зәгыйфь кеше, хәезле һәм нифаслы хатыннар сәҗдә аятен укысалар да, ишетсәләр дә, аларга сәҗдә тиләвәт кылу ваҗиб түгел, аларның укыганын ишеткән кешеләргә ваҗиб. Алар үзләре укысалар, безгә ваҗиб була. Мәсәлән, бер кеше җөнеп госелсез вакытында я исерек чакта сәҗдә аятен укыса яки ишетсә, аның аңа соңыннан сәҗдә кылу ваҗиб. Мәсәлән, җөнеп җөнепле кеше иде, ишетте кемдер укыганын, яки исерек иде, ишетте. Бу вакытта ярамас сәҗдә кылырга, чөнки сәҗдә намазның бер өлеше, бер элементы булып тора. Ул вакытта нишли? Айныгач, госел коенгач, аның өстендә сәҗдә тиләвәтне кылып кую ваҗиб булып тора, тиешле булып тора. Шушыны белергә кирәк, Коръән Иннәһу зикрун ва Коръәнун мубин бик кадерле укый торган Аллаһ Тәгаләнең сүзләре. булган бер Коръән ул, һәм ул олы бер зикер, Аллаһ Субхана Тәгаләне истә тота торган зикер. Шулай ук Коръән бик изге нәрсә, ла тәмәссуху иләл мутаххирин, ягъни тәһарәтсез аны анырга якынаймаслар Коръәнгә, аны хөрмәт итәрләр. Коръәннең укуның хөрмәте бар. Иншалла, без аны сезнең белән сөйләштек тә, сөйләшербез дә. Коръән укыган вакытта Коръәннең әдәбе бар. Укучыга да, уку тыңлаучыга да әдәбе бар. Коръән иң югары олы бер китап. Аны тыңларга ашыгырга кирәк. Ләкин бер сәҗдә аяте килеп чыкты исә, Аллаһ Тәгаләгә тизрәк капланып, йөзебез белән капланып, Аллаһ Тәгаләгә сәҗдә кылу да тиешле. Аллаһымма Раббана һәр безгә, һәрберебезгә дә кыямлы, рокуклы, сәҗдәле булып, Сиңа гыйбадәт кылучылардан булып, Син риза булган Синең сөекле тугры колларың булуыбызны насыйп ит. Раббана атина фид дөнья хәсәнәтә ва фил ахирәти хәсәнәтә ва кина азабаннар. Аллаһу акбар.